Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, олға тоба койбір темалар турында. Роспотребнадзор илдә гомуми битлек режимы кертте. Кайсы урыннарда махсус битлектән булу кирәк. Сак булыгыз кытыру авыруы. Үзеңне һәм хайваннарыңны куркыныч җирдән ничек сакларга? Халык репортеры бул. Чолы ТВ телекомпаниясе бәйге игълан итә. Татарстанда яшәүче 45 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда узган тәүлектә коронавирусның тагын 4 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 27 октябрьгә Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 8235 очрагы теркәлде. Аларның 7096-сы терелгән, 155-е узган тәүлектә. COVID-19 коронавирус инфекциясы таралуга юл куймас өчен Роспотребнадзор хезмәте илдә гомуми битлек режимы кертте. Тиешле карарга илнең баш санитар табибы Анна Попова кул куйган. Россия Федерациясы территориясендәге затларның кеше күп була торган урыннарында, җәмәгать транспортында, таксида, парковкаларда, лифтларда битлекләр кию тәэмин ителергә тиеш диелә документта. Шулай ук җәмәгать транспортында, таксида һәм кеше күп була торган башка урыннарда агымдагы дезинфекция режимын көчәйтергә тәкъдим ителә. Моннан тыш ведомство күңел ачу чаралары үткәрүне һәм җәмәгать туклануы биналары эшен 23 сәгатьтән 6 сәгатькә кадәр тыйды. Карар 28 октябрьдә үз көченә керәчәк. 25 октябрьдан алып 2021 елның 27 мартына кадәр Бигеш халыкара аэропорты көзге-кышкы эш режимына күчте. Авиарейслар расписаниесендәге үзгәрешләр белән беррәттән берничә яңа маршрут табарлыкка килде. Яңа сезонда Сочига даими рейслар булдырылды. Очышлар 17 ноябрьдән башлап атнага 3 тапкыр башкарылачак. Төбәк авиаташуларны субсидияләү программасы кысаларында Нижневартовск, Минераль сулар һәм Сургутка да даими рейслар ачу планлаштырыла. Мәскәүгә атнасына 35 рейс формалаштырылачак. Санкт-Петербургка очышлар көн сайын башкарыла. Атнага ул тагын 4 рейска артачак. Новосибирск, Краснодар, Ростов-на-Дону субсидияле маршрутлар көзге-кышкы расписаниедә дә сакланып калачак. Аэропортта көзге-кышкы сезонга 30 берәмлек махсус техника әзерләнгән. Бу төрле һава шартларында да өздекләрсез эшләүне тәэмин итәчәк дип хәбәр итә Бигиш аэропорты матбугат хезмәте. Коронавирус кына түгел, көз вируслы авырулар сезоны. Димәк, хәзер хастахана һәм шифаханәләргә йөкләнеш зур. Пандемия исә хәлне тагы да катлауландыра. Пациентлар агымы, инфекцияләр таралу куркынычы, санитар таләпләрне үтәү зарурлыгы. Пандемия вакытында шифаханәләрнең эше ничек оештырылган? Тулырак халдагы сюжетта. Шифаханәгә мөрәҗәгатьләр саны артуга карамастан, табибга шәхсән килергә теләүчеләр күп түгел. Барлык кешеләр дә битлекләрдә керү юлында һәрберсенең температурасы үлчәнә. Нет, талончик берешь и идешь по своему времени. Быстро прием врачей происходит? Недолго очередь ждать? Нет. Өченче шифаханәдә дә шундый ук хәл. Тик керү юлында температураны гына үлчәмиләр. Бинага керү юлы бөтен кеше өчен дә бер, пациентлар агымы шикләнмәгән. Әмма якын көннәрдә бу хәл үзгәрәчәк. Чаллылар шулай ук флюорография узарга теләүчеләр күп булуын билгеләп үттеләр. На флюорографию очередь была. Была очередь? Большая. А все в масках? Ну, вроде все, да. Ну, почти все. А на входе действуют какие-то меры профилактики, там температуру смиряют? Температуру не мерили, нет. 6-нчы санлы шифаханә эшчәнлеге исә башкалардан аерылып тора. Бирдә температурлы пациентлар өчен аерым бокс бар. Анда 5 кабул итү кабинеты эшли, 6-нчысы резервта. На входе поликлиники организован фильтр, который как бы разделяет сразу потоки. У нас организован отдельный блок для приема пациентов с температурой, с признаками ОРВИ, то есть с инфекционными сезонными заболеваниями. А прием пациентов в плановом порядке и неотложным состоянием неинфекционной патологии организованы на 6-м этаже отдельно. Әгәр кешедә коронавирус билгеләре бар икән, анарда анализлар алына һәм өенә җибәрелә. Если у пациента клинически выявляется симптоматика коронавирусной инфекции, то у него обязательно берется мазок ПЦР на коронавирус, мазочек отправляется в лабораторию, пациенту назначается лечение, и до получения мазка он находится дома.
Моннан тыш шифаханәдә ауруларны өйдә кабул итә торган күчмә бригадалар эшли. Көнгә 3 бригада 50-гә якын чакыру буенча хезмәт күрсәтә дип сөйләде шифаханәнең баш табибы. Бер дә телефон ошагына түгел, WhatsApp'та да табиб чакырауларын кабул итәләр. Шул ук мессенджерда белгечнең шәхси консультациясын алырга мөмкин. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Чаллы шәһәрендә яшәүче 2 хатын кызны юлдашлар эзли торган популяр сайт аша алдаганнар. Алдакчы 2 очракта да бер схема буенча эшләгән. Чаллылар әлеге сервис аркылы үзләренә туры килә торган маршрут буенча баручы шоферга мөрәҗәгать итәләр. Вакытын һәм бәясен сөйләшәләр. Утырып барган өчен бәя 300 сум дип билгеләнә. Машина хуҗасы куркынычсыз исап-хисап ясарга киңәш итә һәм түләү өчен сылтама җибәрә. Пассажирлар әлеге сылтама буенча кирип банк карталарның номерларын һәм кодларын җыялар. Нәтиҗәдә 24 яшьлек кызның счетыннан 15 мең, 45 яшьлек хатын кызның счетыннан 10 мең сум тирәсе акча юкка чыга. Шуннан соң зыян күрүчеләр полициягә мөрәҗәгать итә. Алдакчыларның телефон номеры Самара өлкәсендә теркәлгәнлеге ачыклана. Хукук сакчылары шикле сылтамалар аша кирмәскә, карта номерлары белән эш иткәндә сак булырга киңәш итә. Шалда торак йортлар подъездларында батарейкалар җыю өчен махсус контейнерлар куела башлады. Беренче карашка гади генә булган энергия чыганаклары үзендә авыр металлар тупаганлыктан бик тә зарарлы. Аларны башка чүп-чар белән бергә ташларга киңәш ителми. Якын тирәдә генә аларны махсус җыя торган урыннар да оештырылмаган. Хәбәрчеләребез иске батарейкаларны кая илтергә мөмкин булуын һәм шәһәрдә кайсы идарә итү компаниясе беренчеләрдән булып торак йортларда махсус контейнер урнаштыруын ачыклады. Анна Матросова шөпне айрым җыю турында ишетеп кенә белми. Инде ел ярым ул барлык көнкүреш калдыкларын да бер үк контейнерга ташламый. Кулланылган батарейкаларны шәһәрдәшебез банкыга җыеп бара. Бу юнәлештә күршеләр дә үз өлешләрен кертә, шуңа да савыт бик тиз. Ким дигәндә 2 айда тула. Я храню их под мойкой. Мне удобно там разделять все отходы: пластик, бумагу и металл, стекло. И, соответственно, вот батарейки тоже там же, чтобы не где-то в комнате хранить. Банка всегда закрыта, чтобы туда не попадала влага какая-то или что-то, потому что батарейки окисляются. Банка тулу белән Анна Матросова эшләми торган батарейкаларны сәүдә үзәкләрендә куелган махсус контейнерларга илтеп ташлый. Мы стараемся его регулярно очищать, то есть раз в неделю постоянно идет очистка контейнеров, и мы это все уже ввозим в специальные места. Батарейкалар өчен контейнерлар тәҗрибә рәвешендә 2 йортта, 3905 һәм 3912 йортларына урнаштырылган. Биредә яшәүчеләр мондый яңалыкка бик тә шат. Все говорят спасибо, что поставили наконец-то, потому что куда бросаем мусорку, в основном так, население. Кто-то собирал, в магазины относил, эти контейнеры есть, но это тоже неудобно. А тут вышел, есть, выкинули. Очень удобно. Искәртеп үтәргә кирәк, Пик Комфорт компаниялар төркемендә мәхәллә батарейкалар җыю буенча пилот проектта катнашучы беренче идарәче компания булды. Каждому жителю Нерчинов я предлагаю поддержать нашу инициативу и присоединиться к сбору использованных батареек. Алга таба әлеге пилот проектның нәтиҗәләре аны башка йортларда һәм комплексларда да гамәлгә ашыру турында дөрес карар кабул итәргә ярдәм итәчәк. Инзилә Халиуллина, Константин Величко, Сергей Кищенко. Яңалыклар. Халык репортеры бул Чаллы ТВ телекомпаниясы бәйге игълан итә. Үз ишек алдыгызда, урамыгызда, подъездда яки эшегездә кызыклы вакыйгалар турында видеоматериалларны безгә җибәрегез. Теләсә кайсы халык репортажы безнең чыгарылышларда үз урынын таба ала. Иң яхшы һәм кызыклы материал авторлары бүләкләр дә алачак. Алар шулай ук иң яхшы халык репортеры исеме өчен көрәшү мөмкинлегенә дә ия була. Бу исем исә бөтен дөнья телевидение көне алдыннан игълан ителәчәк. Кызыклы вакыйгаларны кыю рәвештә мобиль телефоныгызга, фотоаппарат яисә видеокамерага төшерегез һәм 8939-311-31-31 WhatsApp номерына, шулай ук безнең социаль челтәрләргә юллый аласыз. Тамашачылар вакыйга турында сөйләгәнегезне ишетсен өчен төшергән видеогызга аңлатма бирергә онытмагыз. Сездән кызыклы яңалыклар көтеп калабыз. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.
Аттестованная и аккредитованная лаборатория ООО «АП Надежность» проводит неразрушающий контроль сварных соединений радиографическим, ультразвуковым, магнитным, капиллярным методами, а также испытание прочности бетона. Телефон 70 76 20. Комфортное лечение зубов по доступным ценам. Стоматология «Улыбка». 54 62 31. Санаторий Шефаласу Ижминводы приглашает на отдых и лечение на особых условиях. Спецпредложения, акции, выгодные цены. Ловите на сайте ижмин.рф.